Bizning күзәтүдә. Adımlar mekteplere. Hazır Tatarstanda alar 6 buldu. Bu atnada birsin Tübenkamıda, ikincisin Elmet'te açtılar. En yukarı derecede Tatarstan jetekçiligi katnaşında. Bu yana forma okudu hem bizim kileşek şu yana mekteplerde. Birinçiden men Temir Şerifov sizge zor rahmetli. Bu inisiyativa sizden çıktı. Hem bu inisiyativa bek yaxşı etip ata-analar bile balalar bile kabul ettiler. Şundan da bu bek zor vakıga. Mana şunday motor orunda qaysi yapqana qarama, ko'ngillar ko'tara. Нәрсәдер эшлисе килә. Әле мин үзем дә уйлап куйдым. Беренче класска әйтсәләр яңадан керергә дип, монда мәктәпкә мин кереп китәр идем. Adımlarının tüp maksatı халыкларның milli традицияләрен хөрмәт итүче, телләр һәм мәдәниятләр төрлелеген кабул итүче яшь буынны тәрбияләү. Дөнья күләм дәрәҗәдәге комплекста татар, рус, инглиз телләрен үзенчәлекле алымнар аша өйрәтәчәкләр. Туган телгә игътибар аеруча да көчле. Моны балалар үзләре дә, әтиәниләр дә аңлый. Tübenkamıda adımlar aşılı, ol bitinde zor antılır, zor aşış dip eytiriydim. Biz mındı mektepni indi Alabuğa şəhərində, Şallı, Qazan şəhərlərində işitib biləydik. Biz gimnaziyadan gimnaziya kildik. Biz indi bir zor sababı tatar tilində söyləşirge. Maksat әлбәттә балаларның нинди милләттән булуына карамастан күп телләрне белеп бер-берсе белән матур гына итеп аралашып һәм дә инде киләчәккә зур өметләр, зур уңышлар белән матур яшәүләре өчен зур бер адым булып тора. Балаларыбыз да, ата-аналарыбыз да телләрне төрлечә белә. Һәм дә инде монда безнең төп бурычыбыз әти-әниләр белән берлектә балаларга ничек иттереп ярдәм итә алабыз. Казанның 18-нче гимназиясе балаларга милли тәрбия бирүче иң көчле мәктәпләрнең берсе. Дистә еллар кысан сыйныфларда укыган балалар һәм коллектив бу атнада яңа биналы булды. Әлеге мәктәп, әлбәттә, менә шушындый матурлыкка, әлеге яңа бинага һичшиксез булган лаек иде, чөнки милли мәгарифнең чыннан да бер сокланып карап һәм үрнәк ала торган шундый бер өлгесе булыр дип өметләнәм мин киләчәктә. Яңа ачылган мәктәпләр бер яктан балаларны тел һәм тәрбиягә өйрәтсә, икенче яктан ел сайын киңәюче шәһәр авыллардагы мәктәпләрдә урын җитмәү проблемасын хәл итә. Шундыйлар Биектау районында һәм Яршаллыда ачылды. Биектаудагысы шәһәргә терәлеп үк торганлыктан монда халык күпләп күченү сәбәпле кирәк. Яршаллыдагы 62-нче номерлы мәктәп Кама аръягында төзелгән иң зур белем учреждениесе, 1000 укучыга исәпләнгән. Мәктәптән яхшы гына үзебезнең республика дәүләтебез бик көтүп торалар, шушындай белем алып, тәрбия алып чыккан институтларга кирип укырга тиеш балаларыбызны. Биектауның бик күп мәктәбеннән шулай ук безгә гариза яздылар, әмма Казаннан, Әлмәт, Оренбург, Башкортстан, Бөгелмә кебек шәһәрләреннән бик күп балалар күчте. Республикада өстенлекле булган тагын бер юнәлеш техника, шуңа инженер мәктәпләренә аерым игътибар бирелә. Бу атнада Түбәнкамада шундый яңа лицейда ачылды. Ул Түбәнкаманың химия технология институты Әлмәтнең нефть югары мәктәбенә абитуриентлар әзерләячәк. Матурмы? Әйе, матур. Анда икелләр куялар әгәр дә укымаса. Без тырышырбыз. Булай инде. Бер икеле, бер эшле, ул эшле була. Шулай ук Биектауның Олат авылында, Саба һәм Кукмара районнарында да яңа мәктәпләр ачылды. Ел дәвамында 140 мәктәп, ресурс үзәкләре һәм балалар бакчалары капиталь төзекләндерелә. Рания Абдрахманова, Яңа гасыр каналы.